Хөрмәтле ватандашлар, кадерле дуслар. Бүген без халкыбыз өчен тарихи һәм бик әһәмиятле көнен, Татарстан Республикасы суверенитеты көнен бәйрәм итәбез. Бу көн үз көчебезгә ышанычны, иреккә һәм гаделлеккә омтылышны, халкының үз язмышын үзе хәл итү хокукын чагылдыра. Бәйрәм белән! Суверенитет турында декларация кабул ителгән көннән башлап, Татарстан үзенең милли кыйммәтләрен, телен һәм мәдәниятен саклап калу, аларны киләчәк буыннарга тапшыру юлында зур адымнар ясады. Безнең республика күп милләтле, төрле динле халыкның дустана яшәве, үзара хөрмәт һәм аңлашу мисалы булып тора. Кадерле дуслар, туганнар. Бу бәйрәм һәрберебезгә дә киләчәккә ышаныч, яңа уңышларга омтылыш, көч һәм дәрт бирсен. Һәр гаиләдә тынычлык, бәхет, иминлек булсын. Республикабыз гүзәл табигате, борынгы һәм заманча архитектурасы, күренекле шәхесләре белән дан тотсын. Халкыбыз теле, рухы, гореф-гадәтләре һәр вакыт яшәсен һәм үссен. Чын күңелдән сезне Татарстан Республикасы суверенитеты көне белән тәбриклибез. Тынычлык, бердәмлек һәм бәхет сезгә юлдаш булсын. Яшьтән азат Татарстан, Татарстан без синең белән.